Атлар җиктем мин чанасыз, чыгып киттем чарасыз. Күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чама. Сәлам, дуслар! Шот Мөхәммәтҗан! Сәлам! Шат сезне күрергә. Сез дә безне шулай шаттыр дип ышанып калабыз күрергә. Мөхтәрәм телевизор караучылар, әйдәгез әле алкышлап алыйк әле. Алар килеп утырдылар, чәйләрен ясап куйдылар. Димәк, әзер безне карарга. Инде шатланып, дуслар, шатланып игълан итәм, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән Бөтендөнья татар яшьләре форумы белән берлектә Шот Мөхәммәтҗан проектын тәкъдим итәбез! Шот Мөхәммәтҗан проекты ул татарча стендап. Һәм биредә шаяртучылар 10 мең сум акча өчен көрәшәләр. Әйе. Биредә без уйнаячакбыз ике бәйге, ягъни инде әзерләнгән чыгышларны караячакбыз һәм инде аннары соң тәмәрес, импровизация. Һәм инде безнең чыгышларга бәя бирүче мөхтәрәм жюри әгъзалары белән танышып китик әле. Беренчеләрдән башлыйм, сөйләшегез. Моннан башлап. Беренчеләрдән булып таныштырасы килә сезне. Хәтта күпләребез болай да беләбез инде, әйме, ләкин ул исемне кабатларга һәрвакыт, һәрвакыт без шат. Һәрвакыт шат сезне биредә күрергә, бер юмор чарасыннан да читтә калмый, һәрвакыт биредә, һәрвакыт безнең белән Лилия Хайруллина, дуслар. Атлар җиктем мин чанасыз чыгып. Ай, ай. Бу кешене жюрига кемнәр утыртты соң, а? Юк инде. Чын-чынлап юморны ярата, чын-чынлап көлергә ярата. Алып баручы, Әйдә шаяр проектының мөхәррире, Яр Чаллы егете, якын дустыбыз Руслан Харисов. Шат сезне монда күрергә, бик шат. Әйе, ниһаять, ниһаять, сез безне сәхнәдән карыйсыз, киресенчә түгел. Әйе, рәхәтләнеп ял итерсез дип ышанып калабыз. Дөрестән дә инде подкастларга да чакыргач рәхәтләнеп көлергә ярата торган кеше икәнегезне белдек, шуңа күрә дә чакырдык сезне бирегә. Әйдәгез әле, кем дип игълан итим икән? Человек моң дип игълан итәр идем мин сезне. Чөнки беренчедән ул чын татарча булыр иде ул моң диюем, әйме, аннары соң сезнең чыгышларны күргән бар. Ул менә һәрбер нотаның эченә кереп, анда просто яшәгән кеше, Илгиз Шәйхразиев. Фаил, Фаил, гафу ит, ә нигә мин баскач минем җырны куймадылар? Монда шелтә килеп Әйе, иреште. Лилиягә дә куймадылар. Ә нигә Илгизгә генә куйдылар? Ну, сизгәнсездер, аны да ныграк мактадык без. И еще син әйттең, мин Чаллыдан, Лилия тоже Чаллыдан, и Илгиз тоже Чаллыдан. Ха! Яр Чаллылар жюрида бүген, әйме? Әйе, аха. Безнең Яр Чаллыдан катнашучылар бар микән? Конвертны сразу бирикме соң, ничек? Юк, мин Илгиз турында гына әйтәсем килгән иде. Мин дә бардым Әлфия апаның, Әлфия Абзалованың концертына, анда да Илгиз иде. Илһам абый Шакировның концертына бардык, анда да Илгиз иде. Юк, мин теге, ну, теге ашларга йөрергә ярата торган малайсың сез, по-моему, теге. Юк, ну шуның кадәр тәр, шуның кадәр моң, ну просто кайфануло. Рәхмәт. Рәхмәт, сез дә менә шундый хисләр белән китерсез дип ышанып калабыз. Ярый, җәмәгать, әйдәгез, уенга, бәйгегә керешик. Беренче шаяртучыны чакырасы килә бирегә. Ул да булса, керәшен егете, КВНщик егет, Әйдә шаярт уенының ике кат чемпионы. Каршы алабыз кайнар алкышлар белән Дмитрий Баранов! Дуслар! Таныш булыйк. Алексеевск районы Красный Баран авылыннан керәшен егете Дмитрий Баранов булам. Әй, дуслар, Дмитрий Баранов, Красный Баран авылыннан. Гомумән, Корбан бәйрәм вакыты җиткәч, мин Татарстаннан чыгып торам. От греха подальше. Мин үзем матур итеп мәҗлесләр алып барам. Ну, күбесенчә мине менә никах туйлар алып барырга чакыралар. Чөнки минем фамилиям бит чын татарча, хәләл. Баранов. Без менә керәшеннәр, исемнәр без урыс безнең, ә сөйләшәбез татарча. Менә без сәпит тә түгел, мотоцикл да түгел. Без мопед. Үз юлыбыз белән барабыз. Кая барганны беркем дә белми, но барабыз. Мин менә керәшеннәрне спартанецлар белән чагыштырыр идем. Менә Спартада бала слабый килеш туса, аны нишләгәннәр, сразу чокырга атканнар. Ә керәшен булып син слабый булсаң, сине кыйнарга гына торалар. Менә бер көнне генә әле татар авылында кыйнадылар. Бер кемгә тимичә, кемнеңдер машинасыннан бензин салгырып утырам, кыйнадылар да киттеләр. Әле бит чын татарча иттереп кыйнадылар. Иманны укытып, кыйблага каратып. Ну бу безне ныгыта гына, ныгыта гына. Менә әйтәләр, имештер, керәшеннәрне Иван Грозный чукындырган. Юк. Мине, минем крестный Федор дәдәй чукындырды. Иван дигән кеше анда гомумән юк иде. Һәм дөресен генә әйткәндә, без керәшеннәр без нарасхват. Безне урыслар алар безнеке диләр. Татарлар юк алар безнеке диләр. Ә без керәшеннәр Олимпия уеннарындагы Россия сборной шикелле нейтральный флаг белән барабыз. Дуслар, мин үзем керәшен булсам да, татар кызы белән йөрим. Теге атнада кайтып килдек аларның авылларына, әти-әнисе белән танышырга. Машинага утыруга кызым кисәтте, матурым, әти-әни өчен син Дмитрий түгел, ә Дамир диде. Мин әйтәм, ярый, театр училищесын юкка гына бетермәдем бит. Уйнап чыгырмын. Кайтып төшүгә сразу өстәлгә утырдык. Кызның әтисе әйтә, сал ашыйсыңмы ди. Ә минем бит башта уй, проверка булырга мөмкин. Мин әйтәм, сез нәрсә инде, нинди салы? Әнисе кушылды, тимә. Безнең кияү дини ул. Нинди салы аңа? Эшебезгә генә турап сал. Утырабыз, ашыйбыз, ышаналар. Дамир, Дамир диләр. Ну, без керәшеннәр ышандыра беләбез инде. Менә мин үзем алып баручы булып эшлим. Рәнис Габбазовның концертларын алып барам. Афишада да мин бар. Дмитрий Баранов дип язылган. Хәзер концертта урыс егете дә бар икән дип, һәрбер концертка бер өч-дүрт урыс хатыны килә башлады. Ә мин бит урысча ни А, ни Б. Инде аптырагач, җырлармын дип, Стас Михайловның Без тебя җырын өйрәндем. И то килеп чыкмый ул минем. Беренчедән, акцент белән җырлыйм мин аны. Икенчедән, теге баянга кушылып, барыбер Әпипә көенә кереп китәм. Без тебя, без тебя, все не так ведь без тебя. Концерттан соң киләләр тегеләр, син урыс түгел бугай, акцент белән җырладың диләр. Мин әйтәм, сез нәрсә, бу минем фишка. Мин специально восточный мотивлар тыгам. Тиздән Кенжебек шикелле стадионнар җыя башлыйм, мин әйтәм. Менә ашап утырабыз, кызның әтисе кыза башлады. Кияү, ярый әле син килеп чыктың, кыз ниндидер керәшен егете белән йөри башлаган дип ишеттем. Ә мин бит керәшеннәрне яратмыйм. Алар мондый, тегендый, сөйләп китте тарихларны. Нишләп кияү бер сүз дә әйтмисең? Соң мин әйтәм, ну, бу әйбергә ике яктан карарга була. Ну, менә Питрау ясыйлар бит әле, Питрау. Менә анысы мин әйтәм, әйбәт килеп чыга аларның, әйбәт килеп чыга. Кич белән, кич белән дим әле, менә ашап бетердек, ә кызым кисәтте. Ашаганнан соң дога кылып битне сыпырып куярга кирәк икән. Шул хәтле кереп киттем рольгә. Битне 5 тапкыр сыпырдым. Әйләндереп алдым. Муенга кереп киттем. Колакларга кердем. Кызның әтисе карап торды, торды да. Алла, безнең кияү бигрәк дини. Без бер тапкыр сыпырдык, ул 10 тапкыр сыпырды, ди. Кич белән чыктым, карыйм, кызның бабасы урындыкта тартып утыра. Мин әйтәм, карагыз әле, тегендә еракта утлар яна. Мамадыш мәллә бу? Каян белдең, ди. Соң әйтәм, юк инде, болай гына наугад әйттем. Син кияү шылттырма, син крашен ди. Мин әйтәм, каян белдегез? Мин бит инде олы кеше, беләм. Крашенне күпме ашатсаң да, ул барыбер Мамадышка карый. Крашен егете Дмитрий Баранов, рәхмәт, дуслар! Дмитрий Баранов, Дмитрий Баранов, куллар чабыйк. Безнең ничек дип атарга инде, Татарстан күләмендә интернациональ чыгышлар әзерләнгән безнең крәшен егете булды. Хәзер инде Мишәр егетен чакырасы килә бирегә. Яр Чаллыдан килгән Илнур Илалов, дуслар, каршы алыйк әле. Хәерле кич, дуслар, исәннәрмесез? Минем исемем Илнур, миңа 30 яшь һәм мин бик начар мишәр, дуслар. Аңлатып китәм нигә, чөнки минем әни татар, әти мишәр, мин метис, дуслар. Мин мишәр халкы өчен бастард. Ха, аңлатып китәм, дуслар, чөнки менә мин әпәй урынына ипи ашыйм. Мин акчаны хатынга кайтарып бирәм. Һәм дә инде мин чыкылдый белмим, дуслар. Вообще чыкылдый белмим. Ничек чыкылдылар? Менә вот менә әти минем, менә ул натураль, чип чиста, чистокровный Нурлат мишәре, дуслар. Менә чип чиста, дуслар. Менә аңлатып китәм, минем карта акча күчәме? Менә күчеп кенә куйды. Мин әле СМС-ны ишетмәдем, әти уже миңа шалтырата. Улым, аванс төште. 8300 ди. Что-то бу айны бигрәк әз эшләгәнсең син ди, катырак эшлә ди, теге айны күбрәк иде ди. Һәм иң кызыгы, менә һәрбер кеше бит инде карда йөргәндә ул бит кытырдый бит инде, бит. Ә минем әти йөргәндә ул чыкылдый, дуслар. Дуслар, минем әти диндә, ул менә диндә, мин менә моны карап-карап торам, әйтәм, монда да мишәр следы бар, дуслар. Аңлатып китәм, нигә? Беренчедән, дуслар, диндә булганда бит ул ураза, дуслар. Ураза, ул бит экономия, бер ай ашамыйсың, әйме? Әтигә воля бирсәң, минемчә, ул һәр квартал берешәр ураза ясар иде, дуслар. Чыннан, экономия бит инде. Икенчесе, дуслар, ул да инде эчемлек эчмисең бит, алкоголь эчмисең, дуслар. Бу бит инде тән өчен дә файда, һәм кошелек өчен дә, дуслар. Ә бит инде мишәр. Һәм дә инде өченчесе, иң мөһиме, әни әтигә эш кушканда нәрсә? Дөрес намаз вакыты, дуслар. Теге елны минем сеңлемнең кияүгә чыгарга җыенды инде, һәм дә инде әйтә, все, никах туй ясыйбыз ди, банкет ясыйбыз ди. Бөтенесенә дә менә пригласительнар җибәрделәр. Һәм дә инде миңа абый шалтырата, мишәр абыйсы шалтырата миңа. Алло, брат, сәлам, монда пригласительдә нәрсәләр дөрес түгел ахыры ди. Мин әйтәм, ничек инде? Монда никах туе дип язылган. Башта никах, аннан туй була, ә бит? Мин әйтәм, юк. Башта никах и туй сразу, мин әйтәм. Менә два в одном. Ул ничек инде? Көндез никах, кич белән туй ди. Мин әйтәм, юк, туй банкеты, мин әйтәм, никах банкеты, барысы бергә. Эчмиләр дә, что ли? Мин әйтәм, әйе, тут, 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 тут. 5 минуттан соң яудан шалтырата миңа. Илнур, тукта әле. Мәҗлес була бит инде, әйе, садака бирәрмесең ди. Мин әйтәм, бирәләр. Ну, алдарга пришлось инде. Все, киләм мин, точно киләм, мишәрләр бит инде. Менә банкет башланып китте, дуслар. Никах башланып китте. Банкет түгел, никах башланып китте дә, бер заман ниндидер яшь, матур, саф, чиста татар телендә ниндидер егет сөйли башлады, вәгазь сөйли башлады, дуслар. Борылып карасам, дуслар, накачанный, түбәтәйдә 2 метрлы буйлы шундый, прямо секси-смекси. Монда, конечно, килештерми, но, дуслар, хәзрәт утыра. Хәзрәт, матур хәзрәт. Мин аңа карап куйдым, әйтәм, син бит Голливуд киноларында төшергә тиеш, 100%. Менә теге шәһәрне захватывать итсәләр, минемчә, менә бу хәзрәт аны менә бөтенесен куып чыгарып, әйме, ул киноның ахырында аш уздырыр иде, дуслар. Минемчә, дуслар, менә инопланетяннар безнең җир шарына менә, ну, нападать итсә, әйме, минемчә, ул аларны тотып барсын да, әйме, куып, дингә бастырып, дуслар, сөннәткә утыртып, үзенең планетасына кайтарып җибәрер иде, дуслар. Менә күренеп тора, бу киноның исеме Хәзрәт, обрезанное вторжение дип. Ансы нәрсә, дуслар, менә минемчә, ул Терминаторда төшкән булса, теге иң известный кадр бар бит инде, теге байкер кына килер иде ул. Миңа синнән тәхрәт кирәк дияр иде, дуслар. Менә шулай хәзрәт укый бит инде, мин шул вакытта әтидән сорыйм, әти, ә нигә шундый яшь хәзрәт? Ул миңа, син чё, җүләр, что ли, улым? Бу бит стажер, экономия улым ди, бушлай килде ул ди безгә ди. Шулай утырабыз да инде, хәзрәт бөтен вәгазен укып бетерде дә чыгып китте. Шул вакытта мин абый борылды да, Мишәр абыйсы, нәрсә, салырга буламы ди. Мин әйтәм, юк, юк, тукта, бу никах, мин әйтәм. Никах, салырга ярамый, все, мин чыктым котларга, котладым да инде. Мин бит инде комик, мин әйтәм, әйтим инде, әйдәгез күтәреп куйык дип. И шул вакытта абыйның өстәл астыннан тссс. Бөтен банкет монарга борылып карады бит инде. Һәм утыра, тссс, котлый бит ди, нәрсә миңа карыйсыз ди. Шул вакытта инде мин котлап бетергәч, дуслар, аннан инде бер мишәр традициясе бар безнең шундый никах банкетларында, дуслар, һәрбер кунак конверты белән яшьләр кыена чыгып фотога төшә, дуслар. Бу мишәр контроль дип атала. Һәм дә инде шунардан соң бөтен минем мишәр туганнар котлый башлады бит инде. Алар бу алкогольсез банкет булгач бит инде чыктылар да, дуслар, мәҗлес вакытында нәрсә бүләк иттеләр? Дөрес, яшьләргә носки бүләк иттеләр, сабын бүләк иттеләр, тастымал. Илфат абый бөтенесе унышар сум өләшеп чыкты әле. Мин әйтәм, ничек? Ә, мишәр абый түгел бит, әни ягыннан абый иде. Һәм дә инде, дуслар, бу банкет ахырында, ахырында, дуслар, бар кунакларга счет чыгарып бирделәр. Нигә? Дөрес, бу мишәр банкеты, дуслар. Бик зур рәхмәт, дуслар, сау булыгыз. Илнур Илялов, мишәр егете. Мишәрләр бармы соң монда? Яхшы. Чынлап, настолько не, настолько близко. Чем якынрак, тем скрытнырак, әйме? Тегендә почмакта качып утырганнар рәхәтләнеп кул күтәреп, мондагылар латентный, латентный шундый. Әйе, монда ут төшә, монда камерада төшә. Әйе, ярый, җәмәгать, дәвам итә. Без киләсе шаяртучыны чакырасы килә бирегә. Ул да булса Сирень Байрамов Тим дип аталган төркемнең авторы, актеры, алып баручы, шоумен, күтәренке күңелле, һәрвакыт ачык йөзле безнең иң якын дустыбыз. Яр Чаллыдан Айназ Абдуллин. Каршы алыйк әле матур иттереп, ә? Барыгызга сәлам, хәлләр, кәефләр? Яхшы. Спасибо, спасибо, брат. Әтием дә килеп җитте. Мин Яр Чаллы шәһәреннән, 33 яшь миңа. Мәктәп укыган кеше инде, институтта да укыган кеше, ләкин беләсезме, күп сораулар туа минем, туа. Һәм аларга җаваплар юк. Беренчедән, нигә без тырышып кашы белән кискәндә авыз белән булышабыз? Күргәнегез бармы? Нигә алай төгәлрәк чыга, что ли, алай? Ярый әле теге сөннәтче бабайның кашы түгел, әйме? Кызык булыр иде. Әй, улым, кер әйдә. Икенчедән сорау, нигә безнең әниләр безнең тырнакларны һәм чәчләрне тугач та алалар бит, ә? Саклыйлар. Минемчә, безнең әниләр бездән кукла вуду ясыйлар. Әйе. Үзләренә ничек кирәк, шулар көйлиләр безнең тормышны. Алар янына барма, алар эчә. Так, ага. Бүген эчеп кайттың, все, өйләнергә вакыт, да, вот это. Һәм шулай уйлап тордым, уйлап тордым да, бөтен дөнья белән хатын-кызлар идарә итә икән. Чыннан? Аларны бит бәләкәй чактан ук курчак белән уйнатып, тәрбияләп үстерәләр. Ә малай тисә, тимә! Кыз что ли син? Әнә машиналар белән уйна. Алга таба кемнең песиләре бар? Кемнең мәчеләре бар? Күтәрегез әле кулларны. Кем ярата аларны гомумән? Ага. Димәк, бәләкәй чакта сезнең шундый хәл булган бардыр инде. Әкрен генә йөрисең һәм бер бүлмәдә песи йоклап ята. Сузылып яткан, селкенмичә, син барасың, барасың да Һәм бер заман синең башыңа бер фикер килә. Һәм йөзең үзгәрә. Бәтәч үлгән бит бу. Килеп тынын тикшерәсең башта. Бармакны йөрәгенә куеп карыйсың. Аңлашылмый. Тор әйдә! Анар, ой, исән, исән икән. Минемчә, без 9-дан 8 гомерен шулай бетерәбез без синең. Аннары кайбер кешеләр бар, аларга, ир-атларга әйтәсең, хәлләр ничек? Ул сиңа җавап кайтара, гөлләр. Алда гөл, артта чәчәк. Алда гөл, артта чәчәк. Бу бит ненормально. Алда, ладно, теге. Артта чәчәк. Чәчәкләр бит тоже төрле. Шайтан таягы да чәчәк ата. Прикинь, шайтан таягы чыгып тора. Аннары шулай гөлләр белән кызыксынып киттем дә, тәрҗемәсен карарга булдым. Кердем интернетка. Һәм менә берничә тәрҗемә. Бегония, бозау колагы. Медуница, күкебаш. Клевер, тукранбаш. Минемчә, бу мыскыл итү. Киләсең хатын, чибәрем, менә сиңа күкебаштан букет. Минемчә, ул сораячак, кемнән, кемнән дип, әйме теге. Я, мин сине шундый яратам, мә сиңа бозау колагы. Аннары клевер дигәндә, тукранбаш, әйтәләр бит, 4 яфраклы клевер тапсаң, бәхетле буласың, дип әйме. Минемчә, бәхет ул клевер түгел. Бәхет үсемлеге ул кирәк чакта әрекмән табу. Алга таба тәрҗемәләргә кайтабыз. Душица мәтрүшкә, зверобой сары мәтрүшкә, незабудка күгәрчен күзе. Юк, логично бит. Синең килеп кулыңа үлгән күгәрчен күзе бирсәләр, точно онытмаячаксың теге. Менә татарча матур җырлар булыр безнең, әмма күгәрчен күзе яраткан чәчәгең теге. Алга таба кайбер чакта без татарлар уйлап тормыйбыз, шуңа күрә гортензия, япон гөле, бамбук, һинд камышы. Белмим нигә. Воробейник, чыпчык күзе, вороний глаз, карга күзе. Бу ничек килеп чыккан? Менә шунда галимнәр утыра инде, әйдә яз. Воробейник, чыпчык күзе, воронин глаз, карга күзе. Ардым, братан. Шуңа күрә мин дә ардым, бик зур рәхмәт. Без иң бруталь милләт, чөнки безнең хәтта гөл күкәйле була ала. Бик зур рәхмәт. Айназ Абдуллин! Мин ассызыклап үтәр идем, аның менә чыгышлары һәрвакыт телебезнең, милләтебезнең үзенчәлекләре белән ничектер бәйләнеп килә һәм инде яшьләргә җиткерү өчен дә, теге буыннарны ялгау өчен дә бик яхшы ысулдыр миңа калса. Хәтта шуның өчен дә бер аерым алкышлар сорап алыр идем сезгә, Айназ Абдуллин, җәмәгать. Әйе, ат әйбәт булды, ат әйбәт булды. Киләсе шаяртучы турында мин инде нәрсә әйтәсем килә. Менә карагыз, залда безнең монда 97% кызлар. Һәм менә аның сере нәкъ менә шушы егеттә. Әйе, чөнки җәмәгать ул милләтебезнең матурлыгы. Менә әйтәләр бит, Газпром народное достояние дип әйме. Менә әлеге кеше безнең проектыбызның матурлыгы. Чынлап, чынлап, менә чит төбәктән кешеләр киләләр Казанга, ну матурлык карыйк әле дип, әйме, акча җыялар, ничектер бер отпуск алалар. Менә Шалт Мөхәммәтҗанга кешеләр киләләр, менә Артурны карыйк әле дип. Артур Сабировның менә матурлыгын карыйк әле дип. Аннары соң аның чыгышларыннан соң, әйме, аның чыгышларыннан соң кызлар егетләренә матурым дип эндәшмиләр, аларга Артурым дип эндәшә башлыйлар. Әйдәгез әле, җәмәгать, каршы алыйк, резко карамагыз, әкрен-әкрен генә карагыз, күзегезне чагылдырырга мөмкин. Проектның иң чибәр егете Артур Сабиров. Әйдәгез, дуслар, исәнмесез? Алкышлар биреп алыйк бер-беребезгә. Афәрин, афәрин, молодцы. Җәмәгать, алкышлагыз әле, кемнәр мине күргәне бар? Ә хәзер кемнәр беренче тапкыр күрде? Ага, җәмәгать, таныш булып китик. Менә монда утырган кызлар инде бөтенесе бергә миннән балага узганчы танышыйк. Исемем Артур була. Һәм мин Татарстандагы иң матур кеше, дуслар. Әйе. Мин нәкъ шулай дип уйлый идем Турциягә барганчы. Турциягә баргач аңладым. Җәмәгать, мин дөнья күләм иң матур кеше. Дөньядагы иң матур кеше мин. Ни өчен дигәндә, дуслар, Турциягә килеп төшүгә, отельгә кердек, заселениегә, име? Ресепшнда утырган кыз иренен ялый башлады мине күрүгә. Башта үзенекен, аннан соң минекен сразу. Әйе. Әйе, Турциядә бик мощный, дуслар. Мин бит, кстати, әйе, мин быел Турциягә бардым, ял итәргә, чөнки минем акчам бар. Вот, Турция бик матур, дуслар. Мин үзем беренче тапкыр булуга карамастан Турциядә, мин үземне тыйнак тоттым. Типа, минем бу гади сишәмбе шикелле. Әкрен генә, таулар, нормально, нормально. Ә күңелдә утыратан кечкенә Артур, анаң шакката инде, дуслар, андагы тау, андагы елга, андагы матурлык, өстәвенә мин дә матур шунда ук. Җәмәгать, шаккаткыч әйбер бит анда. Инде җәмәгать, отель безнең бик мощный отель иде, 18 плюс иде отель. Ничек 18? 16 плюс иде ул безнең. Без дустым белән килеп кергәнче. Без кергәч 18-гә әйләнде. Ни өчен дигәндә, минем дустым шәп-шәрә килеш шампанскийны ачып, отель буенча ура, отпуск дип чыгып йөри башлады. Ни өчен мин алай иттермәдем? Чөнки бу минем монолог. Ул үзенекендә шуны үзенекен сөйләр, яме. Әйе, Турциягә үземчә әзерләндем, инглиз теле өйрәндем әзрәк кенә. Мәсәлән, ике яшел чәй бирегез әле зинһар өчен дигән сүзне мин инглиз теленә тәрҗемә иттем. Нәтиҗәдә two whiskey please килеп чыкты. Андагы төрек халкы татарча түгел, русча яхшы беләләр. Ну, ничек беләләр инде? Чамалыйлар инде русча, минем шикелле. Безгә андагы русча сөйләшү буенча бик җайлы иде. Икебез дә русчадан начар беләбез, име? Теге ты пришел, я ушел дип кенә сөйләштек. Теге деепричастный оборотлар кулланып тормадык вообще. Прилагательнар вообще икенче дәрестә. Әйе, менә тагын шушы Турциядә, име җәмәгать, мин килеп керүгә отельдә бөтен барлар ябылды, бөтенесе дә сразу. Сразу алкоголь бетте. Чөнки мин алкогольсез дә бик матур. Әйе, миңа өчен алкоголь кирәк түгел аның өчен. Һәм җәмәгать, мин матур гына түгел, мин пипец накачанный, между прочим. Да, мин менә күкрәк шушылай. Монда 19 пресс. Әле бер якта гына ул, име? Һәм мин теге пляжга барам байтып, җайлап кына барам байтып кенә, име? Теге сыер мае сылап куйдым, теге кояш ашамаска. Барам тегенә җайлап кына. И тегенә бер кыз әйтә, "Привет, красавчик", дип әйтәм, "Да заткнись ты еще", әйтәм. Танышырга буламы синең белән, ди. Карыйм пляжны. Юк, артык моторлар юк бугай, әйтәм, "Давай, привет". Сөйләшеп китте, кайда укыдың, ди. Әйтәм, аграрный дисәм хәзер, име? Үз алабытымны үземә утыйм шушында ук, мин әйтәм. Медны бетердем, медик мин әйтәм. О, нинди факультет ди? Мин әйтәм, стоматолог мин. О, классно, классно ди, җәмәгать. Нифига не классно, төне буе брекет беркеттем. Мин әйтәм, болай булмый, икенче көнне таныштым икенче кыз белән. Кемгә укыйсың? Мин әйтәм, врач кемлеккә? Мин әйтәм, мамолог мин. О, кара монда какой-то шишка чыккан, кара әле, ди миңа әйтә. Мин әйтәм, что, җүләр что ли, мин әйтәм, мин отпускада. Бүлмәгә менерсең кич белән, чамаларбыз, мин әйтәм. Җәмәгать, менә беләсезме, нәтиҗәдә шушы отель буенча шундый сүз китте, име? Имеш, отельдә бик ат казанган врач бар икән. Бөтен кеше шуны сөйли. О, көчле врач килгән ди, шулай, шулай диләр инде. И, бөтен кеше миңа килә башлады. Берсендә берсе килде дә, сез проктолог мәллә ди, берсе килә, син венеролог. Вообще арып беттем тегеләрдән, дуслар, име? И, нәтиҗәдә, дуслар, име? Менә күзегездән күреп торам, име? Шундый бер сорау туа сездә, име? Отельдә 18 плюс бит инде, име? Булдымы безнең секс? Минеке булмады, дуслар. Чөнки беренчедән минем очрашып йөргән кызым бар. Без аңа өйләнешергә җыенабыз. Һәм бу минем монолог. Рәхмәт бик зур, дуслар. Ял итәргә, яхшы яллар һәммәгезгә дә. Артур Сабиров! Просто красавчик. Монда синең чыгыштан соң даже кул чабулар менә болай матур иттереп чаптылар. Менә шулай иттереп әзрәк күзләрен кысып, әйе. Әле ул Илгиз менә шулай иттереп утыра. Вообще китә ана. Нык матур, нык матур. Ярый, җәмәгать, резкий контраст булачак хәзер. Җәмәгать, киләсе шаяртучы, шулай ук юмор өчен, татар юморы өчен җан ата. Гомумән, бер уникаль факт. Ул турыдан-туры СВОдан монда кайтты. Вот, менә татар юморымы яисә ватанмы дигәндә татар юморы өстенрәк килеп чыкты ничектер. Җәмәгать, без әлеге кешене беләбез. Ул инде КВН ягыннан да, стендап ягыннан да безне һәрвакыт сөендерә үзенең мәзәкләре белән. Әйдәгез әле каршы алыйк Мамадыштан Ленар Галәү. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Дөресен мин СВОдан гына кайттым. Но ничек исбатлыйм соң инде? Тот гранатаны, опа. Ладно, шаяртам, гримеркада калдырдым. Ладно. Кадерле дуслар, мин исемем Ринар, миңа 33 яшь, прям зеркальный. Һәм мин өйләнмәгән. Һәм мин менә беләсем нәрсәне шунысын аңладым, мин хак кызларны бик аңламыйм. Тем более яшьрәк кызларны. Чөнки мин теге «Ну погоди» мультфильмда үскән кеше. Әгәр дә кызлар сез уже тегендә фиксик пиксикларны карасагыз, анда клуб винксларны карасагыз, все, безнең уже арада пропасть әкәмәт. Инде чынлап та мин кызларны аңламыйм, даже вот менә просто җырлардан гына. Менә бит ир-атлар ничек җырлыйлар обычно теге. Мин сине шундый сагындым димиме? Ә кызларның җырлары ничек? Син эзләдең каладан, мин эзләдем даладан. Даладан. Без бит атлар, бит димәгән зат. Ир атлар түгел, ә атлар. Минем айгырым кая микән син? Кайсы далада йөрисең микән? Инде чынлап, чынлап, менә мин ниме беләсем нәрсәгә дип уйладым, чөнки картая башладым. Тик томалга бәйләнәм. Мин аны картаюны каян сиздем? Менә э, татар эстрадасы җырчыларыннан. Чөнки менә мин үскән вакытта, яшь вакытта Иркә ничек җырлыйдыр? Бай син, бай, мине күрмисең, бай егетләр кирәк иде. Алдың бит син машина, машиналы егет кирәк иде. Ә хәзер карап торасың, ну просто янда главный яхшы кеше булса иде дип вот менә. Чынлап менә Шакур да бит менә Шакур ничек җырлыйдыр? Теге виски, блюкрасо һәм абсент. Ә хәзер күбрәк сүзләрендә Аллага шөкер, Алла сакласын. Я Раббым, берүк зинһар минем концертка халык кына җыела язласын иде дип. Чынлап, менә мин картая башладым һәм беләсем нәрсәне сизәм. Минем менә даже менә шундый яшькә җиттем. Минем классташ кызлар арасында 60 проценты уже аерылды. И мин, оказывается, аерылган кызлар өчен самый подходящий кандидатура икән. Алар бөтенесе аерылгач, беренче чиратта миңа шалтыратып чыктылар. Мин аңламыйм, мин каян ана килеп эләгәм икән, ди, допустим, аерылгач, монда Елена Ваенга җыры, Стас Михайлов җыры һәм, блин, Линарның номеры. Вот, например, комбо. Чыннан менә картаюны каян сизә башладым, менә чәйне күбрәк ярата башладым. Чәйне без татарлар болай да икеләтә яратабыз, имегез. Менә өчләтә ярата башладым. Чөнки без менә чәйне ими вот менә прям, ну, эчмибез, без чөмерәбез чәйне. Ул бит прям ниндидер мәтрүшкәле оргазм, шулай бит димез. И И менә мин аны беләсем нәрсәгә чагыштырам, чөнки минем күрше бар иде, Зокир апа. Менә алар бездән өч өй читтә торалар. И менә чәй эчәргә утыргач инде әллә кайдан прям менә өч өй читтә булуга карамастан, аның тавышы. Ул еланнардан теге телне пешердем дигәнне аңлата. Әйе. Инде без хәзер аптырагач, имегез, менә шуңа күрә инде моның тавышы килмәсен дип, прям өйне тышлап куйдык, монда тегендә звукоизоляцияләр куйдык. Все, өйдә тып-тынычлык, берни тавыш та юк. Чебен очкан тавыш та килми. Йоклап ятасың, төнге 12. Мәтрүшкә. Вот. И менә дөресен әйткәндә, чынлап та, менә мин СВОдан кайттым, мин яраланып кайттым. Но бу минем беренче яралану түгел иде. Мин аңа чатан бер яраланган идем. Ну, сез берегез дә ышанмый нәрсә булганын. Мине ат тешләде. Менә чынлап, менә валлахи ат тешләде. Шулай малайлар белән позициягә барабыз. Хәзер ярар теге басулар буенча бит тегенә малайлар белән сөйләшкән булам инде. Егетләрне теге подбадривать итеп, әйдәгез, вот менә шулай бит инде, тегеләй бит. Бөтен кешенең настроениесе юк. Мин ярар сөйләшмәсәгез. И карыйм, далада вот менә ат тора. Игорек әйтәм водительгә, Игорек, стой! Че надо, Линар, че надо, ди. Мин әйтәм, с конем надо поговорить. Нинди смысле ди. Мин әйтәм, сезгә урысларга җайлы ул. Килдең, береза белән сөйләштең, серләреңне ачтың, все. Ә безгә татарларга именно ат белән килеп сөйләшеп, серләреңне ачып, тактиканы белешеп дигәндә кайсы яктан һөҗүм итәргә, кайсы яктан сакларга. Яра, туктадык. Хәзер туктадык, и моның янына бардым. Бардым тагын, килеп утырдым. Ул минем янга килде, шулай дип теге э, чирәм ашап йөри. Борыннан сыйпап карадым. Теге вроде нормально, эндәшә минем белән. Коннект бар. Мин әйтәм, ладно, сөйләгән булам, теге серләремне ачып, эх, брат, син дә бит монда минем шикелле бәйдә дигән булып, каян шансон башка килгәндер, ладно. И, ладно, мин әйтәм, хәзер шулай торгач, грандиозный идея башка сукты. Прикинь, позициягә Чапай шикелле атта барса. Ә мин броникта. Килдем дәген матур гына атны шулай итеп муеннан кочаклап алдым да сикермәкче идем. Хоп, бармактан тешләп алды да, дүңгер көчкә өстерәп алдым, китеп бармакчы идем. Как китереп тояклары белән орка китереп бирмәсенме? Броникларын сыкты. Ну шунсы бар иде. Оркада имегез менә тоякның эзе калды, вот менә ярты ай формасында. И мин шуннан соң име Алла саклагандыр дип уйладым инде мин. Шуңа күрә сезне, кадерле дуслар, Алла сакласын, исән сау исән мин булса тыныч тормышларда яшик. Сезнең белән Линар Галәү иде. Ленар Галәү, Ленар Галәү, дуслар. Әйе. Шулай иттереп, ат типте дә, шуңа күрә өч ярты ел госпитальдә ята ул. Шуңа күрә монда кайтып җитте. Ярый, җәмәгать, әзерләнгән чыгышлар тәмам. Әйдәгез, һәрбер катнашучыны чакырыйк әле сәхнәгә, бергәләшеп, матур итеп куллар чабып. Дмитрий Баранов, Илнур Ялов, Айназ Абдуллин, Артур Сабиров, Ленар Галәү. Киттем чарасыз, күрер күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Алма берле, алма берле, алма чәчәге төрле. Катырак, катырак куллар чабырга тәкъдим итәм. Искитмәле чыгышлар булды. Хәзер, хәзер инде иң авыры жюриларга әлеге чыгышларны бәяләргә кирәк. Һәрбер жюри әгъзасында безнең бер генә балл бар. Һәм инде кем күңеленә хуш килде, шуңа әлеге баллны тапшыралар. Руслан, әйдә. Хәерле кич, хәерле көн буламы ул, кем кайчан карый. Белмим, ризалашасызмы минем белән, юкмы? Минемчә, бөтен комиклар бер дәрәҗәдә чыгыш ясадылар. Шуңа күрә бик тә авыр хәзер нәтиҗә ясарга, нитер баллар бирергә име. Шуңа күрә минемчә, миңа, мин аны зарыгып көттем, күптән аның чыгышларын күргән юк. Шуңа күрә минем балл Ленар Галәүгә китә. Ленар Галәү бер балл. Яхшы. Исәнмесез, монда озак сөйләшергә кирәкме, юкмы? Синең кебек. Ярар, мин Айназ. Воу! Айназ Абдуллин бер балл. Атлар җиктем мин чанасыз. Мин дә килешәм, бик авыр сайларга. Красавчик, стоматолог, мамолог. Сиңа балымны тапшырам. Балларны бирдек. Нәтиҗәдә беренче чыгыштан соң безнең Ленар Галәү, Артур Сабиров һәм Айназ Абдуллин берешәр балл алды. Куллар чабабыз. Бу безнең тапшыругамы? Әйдәгез, якынрак җыелып автобус килде. Да. Ярый. Җәмәгать, без күчәбез икенче бәйгегә, ул да булса тәмәрес, импровизация. Беренче иттереп, импровизациянең беренче өлеше иттереп, хатирәләр бәйгесен уйнарга тәкъдим итәбез. Шаяртучылар биредә ниндидер элеккеге вакыйганы яңартырга тиеш, шушы хатирәдән мәзәк тудырырга тиеш булачак. Барысы да гади. Әйдәгез, шундый хатирә тәкъдим итеп карыйк әле сезгә. Һәр кешенең дә точно булганы бар. Әйе, әйе, точно. Әйе. Нинди дә булса, истә калган төш. Саташумы ул, сәер төшме, гомумән? Була бит андый хәлләр. Әйе, всем стоять полиция тоже булырга может. Иң истә калган төш ул минем акыл төше. Бер ай, бер ай отходил мин аңардан соң. Крашеннарга простительно, ул, әйе. Төш турында сөйләргә бит инде, бит. Әйе, әйе. Төш турындамы, төш турындамы? Төш турында, Төш төш. турында, бит. Хәерле дуслар, но минем иң менә памятный, иң менә төш, кайсы минем истә калды, ул дуслар, мин 13 яшьтән башланды ул төш. Чыннан, дуслар. Аңлатып китәм, аңлатып китәм, ул Русланның төшләре түгел, берничек тә юк. Менә мин гомер буе, гомер буе нигәдер менә бу сәхнәгә чыгып, менә шундый матур чәч күрәсе килә, дуслар. Менә, менә шулай. Рәхмәт. Җәмәгать, мин кечкенә вакытта, кечкенә мин кечкенә идем. Кемнәрнең әбисе белән йоклаганы бар? Әйе. Кечкенә вакытта шул балалар бакчасыннан чүт кенә үсмеррәк чак булган микән инде, егетләр белән көчле итеп футбол уйнадык. И әби кайткан өйгә кунакка, мине в итоге әби белән йоклаттылар. И төштә мин тегене штрафной тибәм. Китереп типтем име? Әби бар уянмады. Бер кызык төш керде кичә генә әле. Бәләкәй генә Илнур, менә хәлек. Кулдан алды да мине, әйдә киттек, Айназ, ди. Аппара, аппара. Ишек алдына чыгабыз. Карыйбыз. Дмитрий Баранов. Сәлам алейкум дик тә, вәгалейкум ди егетләр. Китек бардык дальше. Сарайдан узып киттек, бакчага керәбез. Артур ниндидер төреккә имиен камшап тора. Ленар турында сөйләп тормыйм инде, ярар. Айназ, Айназ, кичәге Регина отелендә булган әйберләрне сөйләмә инде, заколебал, ә? Менә төш дигәннән, без КВНда биш бармак командасы дип аталадыр идек. КВН белән шөгыльләнгәнче безнең төркем беләсезме, теге кешеләрнең төшүчеләренә керәдер иде. И шул төшүчеләренә кереп, кешеләргә идеялар саладыр иде. И шул вакытында төшүченә кереп, Рамил Агдиевның төшенә кердек берсендә. Ниме? Һәм бәләкәй генә бер идея Шот Мөхәммәтҗанны ясарга ватманча дип куйган идек. Яра Кристофер Ноланны, походу, мин генә караган. Ладно, яра, походу. Бер көнне йоклап ятам, төшкә ит керде, көчкә алдым, малай. Әй, төшкә. Сезгә Дима белән бергә барырга кирәк, җитәкләшеп. Бер ужастик сөйлим, ужастик. Төшемдә миңа Илгиз Шәйхразиев килде. Уже куркыныч теге, әйме, беразынча теге. Бер үзе, мин бер үзем төштә тоже. Илгиз килде дә мине борчый ди Айназ. Нәрсә борчый дим, кил кара ди. Көзге яна басты. Карап тора. Монда Илгиз, ә каршысында Ленар. Ошаган бит, кара әле. Чүт кенә жуын, ладно. Җәмәгать, мине төшләр күп күрәм, име? Ну, мине шулай бер борчый. Нишләп төштә син берәр кешегә китереп сугасың икән, йөгереп качып булмый икән ул? Ни өчен аякка шулай гирлар асыла икән ул вакытта, йөгереп булмый? Менә шулай бер борчый мине. Белсәгез җавап бирегез әле, яме? Миңа менә элек бер төш керә иде, дуслар. Миңа 31 яшь, минем ике балам бар, әйме, һәм дә инде минем ипотека түләргә кирәк, өченче ипотеканы. Иртүк баланы садикка, мәктәпкә илтергә кирәк. Уянып киттем, дуслар. Карыйм, бала киенгән, садикка илтергә кирәк. Платежка килеп төште, дуслар. Ансын да түләргә кирәк, дуслар. Миңа 31. Менә шундый ужастиклар була, дуслар. Менә миңа име төшкә бик часто Лилия Хәйруллина кергәли. Можно мы эчтәлеген сөйләмәсәм? Рәхмәт, рәхмәт. Миңа да күптән түгел төшкә Илгиз Шәйхразиев керде. Минем шундый гадәт бар, мин сразу карыйм сонниктан. Нәрсәне аңлатырга мөмкин. И анда мондый аңлатма, карап, сак булыгыз, урманга барсагыз, чит җиргә барсагыз, сез югалырга мөмкинсез. Ау, авыр мине табу. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, яхшы хатирәләр, әйбәт булды. Әйе. Сез игътибар итмәгез, безнең Шалт Мөхәммәтҗанга экскурсия килде. Алар сезнең ни, тапшыру караганыгызны карыйлар. Юк, була бит теге, төш эченә төш керә бит әле. Әйе. Ә то же самое, тамашачы эченә тамашачы керде монда. Ансы синең хыялың уже. Ансы бутыйсың, брат. Вакыт бармы безнең тагын бер хатирә ясыйбызмы, Руслан әфәнде, сезнең белән киңәшләшим инде. Әйдәгез, тагын бер хатирә, тагын бер хатирә. Менә булгалы бит инде барыбер кечкенә чакта да әзрәк кенә теге ялганлап куя торган чак. Хоп, әзрәк кенә нәрсә беләндер ялганладың. Ялганладың, әйме? Һәм шул ук мизгелдә синең ялганың чишелде. Менә шуны искә төшерергә тәкъдим итәм. Берсендә банкетта, кстати, мин банкетлар алып барам, яме? Э, банкетта бер кешенең э, конвертын ачып карадылар, буш конвертын. Ул ялганнан авыррак иде. Күзеннән күренеп тора иде аның авырлыгы. Менә мин хатын өчен, әмма мин командировкада, но бу видео чыккач, минемчә чишелер бу, әмма бу бу бар хәл. Астыңа сиеп уянасың бит. Теге әниең, әтиең килә дә инде көлеп инде. Кем эшләде моны? Мин түгел, әнә теге. Уйлыйсың инде, бакалар килде анда, белмим, да, бабайлар килде. Балык тоттым. Балык тоттым, әйе. Ә сиңа 30. Да, но притом кырыенда балык та бар еще. Ярай, хәтирә булгач, чыдап тагын бер хәтирә булсын. Минем э, бәләкәй чакта чынлап та әнидең э, кошелегыннан бер 50 сум урлаган булган иде. Һәм бу вакытта әни э, бу башта сорады дагын, ялган чишелде. Минем теге бу. Монда даже ике, бурлык һәм ялган икесе бергә. Әйе. И шуннан соң теге әни әйтә, ну ничек, вот менә башта әйт инде, бу акча каян синең барлыкка килде соң? Мәйтәм, менә әни, мәйтәм, бутылкалар сдавать итеп җыйдым бу акчаны, дип, име? Бу ялган да чишелде, һәм шуннан бирле минем бутылкаларга да мәхәббәт уянда да уянып тора. Үзем керәшен егете булсам да, татар кызы белән йөрим. Теге атнада кайтып килдек авылларына. Машина кереп утырырга кызым кисәтте. Матурым, әти-әни өчен син Дмитрий түгел, ә Дамир диде. Соң мин әйтәм, ярай, уйнап чыгармын. Актерлык белемен юкка гына алмадым бит. Сездә бар микән, бәлки Теләче якларында гына шундый әйбер бардыр, име? Теге ялганчыны без кечкенә вакытта ничек белә идек, ялганчы кешенең менә монда артында тишек була иде. Сездә бар име анда әйбер? Ялганчы тишеге дип йөртәек без аны. Миндә сквозной. Ну, без синең стендапыңнан сиздек без аны как бы. Погоняла сиңа сквозняк. Ир кеше өчен вообще так себе погоняла дигән. Да? Син пока, братан, җил белән уйный тор. Хәзер җавап кайтарам да кайтам. Минемчә, иң ялганлый торган кешеләр ул банкта кредит алучы кешеләр. Тегендә янда риэлтор утыра, тегендә. Әйе, эшлим, эшлим, да. Доп заработок 100 тысяч у меня. Кая эшлисең, не знаю. 70 тысяч основной, доп заработок 70 еще теге. Вот обманул. А кайбер кеше бит шуңа ышанып та кала ул теге. Встреча выпускников та, допустим. Ну, мин где-то 200 мең эшлим, ә кайда эшлисең? Безработный. Мин бүген килгәндә Абдуллинга әйткән идем, Айназга әйткән, син минем дустым дидем. Ялганладым. Дус түгелсең. Ярый. Ярый, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Куллар чабыйк әле. Шәп булды, әйбәт, әйбәт. Эстафета, эстафета. Әйе, шуның белән безнең хатирәләрнең беренче өлеше тамам. Жюри әгъзаларына сүз бирик әле, кемгә тапшырырлар икән балларын. Лилия, рәхим итегез. Миңа бик авыр, дөресен генә әйткәндә. Кемгә җиңел сыка? Ярар, балны күп сөйләп тормыйм, вообще сөйләмим, яме. Балны бирәм Айназга. Айназ Абдуллин. Бер балл. Руслан. Галяу? Ленар Галяу, әлбәттә. Мин Менә минемчә ничек әйтеп үтим инде. Беренче урында Айназ булды. Чынлап та бик кызык җаваплар булды. Икенче урында Галяу. Вот менә шулай. Рәхмәт. Әйдә, хәзер син, Илгиз. Яхшы. Миңа да бик авыр. Беренче турда кайсы берселәре чынлап та бик күңелле булды, ләкин балны ала алмадылар. Хәзер хәзер инде ничектер менә үрелеп баралар. Әй, дуслар, минемчә Линар барыбер. А, Линар. А. Әйе. Галәм. А, гафу итегез, ярар. Алайса мамолог инде. Әйдә тулы фраза иттереп әйтик әле. Тулы фраза итеп? Әйе, әйе. Ничек? Менә балымны шуңа-шуңа тапшырам дип. А, исемең ничек әле синең? Артур. Әйдә, мин камералар өчен әйтәм. Мин балымны Артурга бирәм. Рәхмәт. Просто хәзер телевизор караган кешеләрнең сорау туачак. Нигә алай дип әйтте ул? Нәрсә, бигрәк пафосный. Бигрәк әллә нәрсә эшләгән бу Илгиз. Китә ана, бозганнар, бозганнар. Ярый, нәтиҗәдә хатирәләр, юк, монда әйтмибез, ярый. Балалар безнең Ленар Галәү, Артур Сабиров һәм Айназ Абдуллин галәкте. Тәмәрәзнең беренче өлешеннән соң күчәбез икенче өлешкә. Без аны атыйбыз яңа тарих дип. Ягъни шаяртучыларга тәкъдим итәчәкбез нинди дә булса вакыйганың, нинди дә булса гореф-гадәтнең яңа тарихын тәкъдим итәргә мәзәк формасында. Әйдәгез әле, менә татарның бит инде гореф-гадәте шундый элеккедән килгән аулак өй бар, әйме? Аулак өй кайдан килеп чыкты икән? Ничек килеп чыкты икән? Шуны искә алыйк әле. Ул кинодан чыккан, Один дома киносыннан. Әй, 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 легенда дидер. Тарих. Борын-борын заманда бардыр бер-бер йорт, аулак диләр. Һәм ул аулакта яшәгән ди аулак абый. Ул үзенең өеннән бер заман китеп, үзенә кунакка хата ясаган, дуслар. Һәм дә инде ул хатада минем әниләр таныш булды. Алга таба сөйләргәме, дуслар, бу кызык историяне? Минемчә, бик тә җайлы булган бу. Бөтен татарлар җыелган да инде. Бер бәйрәмнән соң. Бәйрәмнән соң калганнар, яшьләр, кызлар, малайлар, эчемлек күп, баян калган. Өйдә әтиләр. Нишләргә? Рәхмәт. Минемчә, име, менә бу тарихка килсәң, аулак өйне Рәхмәт. Минемчә, аулак өйне уйлап тапканнардыр, дөрестән дә ген хитрый ата-аналар. Менә бит була бит теге өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган теге кызлар, ниләр име тегендә. Монда инде әти белән әнисе, блин, моңа былайдан 40 яшь инде. Давай Фатима калдырып китик әле моны йортның үзенә генә. Хотя бы по-любому берәрсе киләчәк дип. Шуннан соң бирле бик күп гаиләләр барлыкка туры килгән. Һәм Татарстаныбыз менә шундый дәрәҗәгә җиткән. Алкышлар, рәхмәт. Әйбәт, әйбәт. Ләкин аның бер шарты бар. Ләкин аның бер шарты бар шулай. Сөйләшәләр әтисе белән, ни. Әйдә, әтисе, ни, калдырып китик, малай, все-таки 40 яшь, өйдә үзе генә калып торсын. Только теге кассетларны гына алып кит, асын кеше чакырмый ул. Мин аны беләм. Борын-борын заманнан белмим ничек килгәнен. Без үскәннән беләм. Менә безнең әти-әниләр, алар бит инде акыллы кешеләр. Синең балаң теләсә кая подъездда эше бирмәс өчен өйдән киткәннәр. Борын-борын заманда булган ди бит подъездлар, ие, аһа. Җәмәгать, аулак өй дигән сүзне гомумән Илгиз уйлап чыгарган. Әйе, ул килеп басканда, ау-лак өй дигән. Яхшы. Аулак өйнең эволюциясе дә бит аның бик гади. Менә аулак өй, хата и вписка. Шундый ни белән бара түгелме соң? Шундый градация белән, әйме? Син хәзер вписка дигәндә Ленарның сосиска башында, күрәсеңме син? Бозма монда. Ничек әйтәсең әле син? Вот менә бер. Аулак өй, хата, вписка. Вписка, пожар, өйсез, ипотека, кредит, вот менә болар бөтенесе бар. Шундый толерантный көлүем булды. Юк инде ул аулак өй каян килеп чыккан? Менә Элвин Грей җыя бит заллар. Называется стадион, әйе бит? А вот Илгиз Шайхразиев җыя. Называется аулак өй. Во, шушыңарда, әйе, все. Әйдә, Соравыңны бир инде тагын бер тапкыр, зинһар өчен. Әйдә, менә аулак өй кайдан барлыкка килгән, тарихын сөйләгез әле. Ниндидер татарның авызыннан. Ярар. Кул чабабыз да, сразу все получится. Килеп чыгачак. Без сиңа ышанабыз, Айназ. Без синең белән, Айназ! Все булдырасың, Айназ! Була, була. Все, искә төште. Аулак өйне аны шайтаннар уйлап тапкан. 12-дән соң мунчада. Все, идеально ахыргы җавап. Кызыкмы? Аулак өйме? Җавабың. Вообще, аулак өй. Аулак өйне аны Җәвит абый Шакиров уйлап чыгарды. Ә, анысы капка төбе бит аның өйме? Ярый. Әйе, рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Куллар чабабыз. Аулак өй тарихы, димәк, менә шулайрак килеп чыккан, менә шундый, менә шундый версияләр бар. Есть другой, есть другой. Әйдә. Шундый ук, шундый ук тарих дәресе. Менә мишәрләрнең кайдан килеп чыкканын белмибез бит без. Кайдан килеп чыккан мишәрләр? Әссәламу алейкум, дустым. Хәзер сөйләп җибәрәм сиңа. Менә кара, монда Иван Грозный турында сөйләгәннәр бит. Миңа аны сөйләделәр, белмим, может быть, ул мифтыр, мин аны белмим. Әти сөйли инде миңа, гел шуны. Улы, мишәрләр менә шулай килеп чыккан. Менә Иван Грозный барысын крестить итеп барганда ди, хитрый мишәрләр крест чыгарып куялар да ди, Христос воскрес дип үткәреп җибәргәннәр ди менә шулай. Менә шулай мишәрләр килеп чыккан ди. Менә шулай. Сорауыңа бир әле. Әйдә, мишәрләр кайдан килеп чыккан икән? Тарихын сөйләгез әле. Әй, я, яңадан, пожалуйста. Мишәрләрнең килеп чыгу тарихын сөйләгез әле. Шулай ук. Тагын бер әйтеп кара әле. Тагын бер әйтеп кара. Шулай ук. Шулай ук, ие. Әйе, җырлап әйтәм. Әйдә. Мишәрләрнең килеп чыгу тарихын сөйләгез әле. Шул тишектән чыкты ул да. Сизелми. Күзгә зур да түгел, чибәрлеккә чамасыз. Монда теге җил тавышы куегыз просто. Айназ дустым, әйдә. Кайтыйк, брат. Кайтыйк. Мишәрләрнең килеп чыгу тарихын сөйләгез әле. Көчле-көчле мәхәббәттән соң. Мишәрләрнең килеп чыгу тарихын сөйләгез әле. Без ул тарихны белмәсәк ярар иде дип әйтер идем мин. Гафу ит, Илнур. Мишәрләрнең килеп чыгу тарихын сөйләгез әле. Башта үзебезне кем белсәм иде, аннары мишәрләргә тотыныр ием. Ярый, әйбәт, әйбәт, әйбәт вариантлар булды. Алкышлар бирик. Шуның белән безнең тәмәрес ахырына якынлашты уеныбыз да. Гомумән, инде хәзер жюри әгъзаларына мин дә тәкъдим итәм. Гомумән, уен буенча берничә сүз әйтергә дә, соңыннан инде балларын тапшырырга. Микрофон сездә. Илгиз, димәк, башлыйсызмы? Әйе, әйе. Гомумән, мин монда беренче тапкыр, миңа бик күңелле, бик кызык. Сез монда бер компания җегетләр, инде күптән бер-берегезне беләсез икән. Мин дә сезне күбегезне күптән беләм, ләкин менә шушы тулсы да мин беренче тапкыр, миңа бик кызык, миңа бик кызык сезнең шулай теге баш миегезнең тиз эшләү, менә шундый сәләтегез. Мин булсам, мин бер сүз дә әйтә алмас идем. Мин алай тиз арада шуткаларны, мәзәкләрне уйлап чыгара алмыйм. Җегетләр, сезгә бик зур рәхмәт, алкышлар һәрберегезгә дә. Һәм мин тавышымны Айназга бирәм инде, җәмәгать. Айназ Абдуллин. Безнең Илгиз белән фикерләребез бер икән. Мин дә шул турында уйлап утыра идем. Мин әйтәм, алар урынында булсам, мин өлгерә алмас идем. Мин үзем КВНда уйнаган кеше кайчандыр, мәктәптә. Тик миңа менә шушындый конкурс бик авыр бирелә иде. Импровизация. Шуңа күрә мин шаккатып утырам. Һәм инде бүген бик көчле уен, дөресен генә әйткәндә, бик көчле уенчылар. Менә Беренче тапкыр күргән кешеләр дә бар, һәм инде таныш булган йөзләр дә бар. Рәхмәт сезгә иң элек шушындый матур, кызыклы уен өчен. Күңелләрне, кәефләрне күтәрдегез барыбызның да. Ой, кемгә бирергә соң? Сез выпускнойдагы нәрсә бар сөйлисез? Хәзер туктагыз. Бүген миңа бик авыр жюрида утыру. Линар сикерәчәк хәзер өстегезгә, сак булыгыз. Андый бергә слабый ул хәзер. Әйдәгез, мин балны Линарга бирәм. Әйбәт. Кызык. Нәтиҗәләр бик кызык. Чынлап әйткәндә, импровизациядә еш була торган хәл. Берничә кеше ниндидер теге дулкынга басалар да и алга баралар. Калганнары, калганнары әз генә соңга калалар, теге дулкынга эләгә алмыйлар, белмим. Шуңа күрә, минемчә, менә бу өч егет ничек башладылар бергә, шулай ук ахырга кадәр бергә килеп җиттеләр дип әйтергә була. Финишта алар өчәү. Шуңа күрә Артур. Артур Сабиров бер балл. Но, минемчә, туктагыз. Хәзер, хәзер бит инде без узган тапшыруда, исегездәме, бер атна элек. Безнең 4 җиңүче булды һәм без инде әлбәттә тиз генә аралаштык та сайладык бер генә җиңүчене. Минемчә, без хәзер күз, күзгә күз караш карыйбыз да и сразу әйтәбез. Әйдәгез, 1 2 3 2 җиңде әйтәбез. Бер кеше. Бер, әйе, бер тавышка. Ну, синеке моңлы тавыш, синең моңлы тавыш, и минем микрофонга әйтә торган тавыш, әйдәгез, шулай булсын. 3, син 3, Тукта, 4. Алар бит ишетелмәячәкләр камерага потом. Юк, мин микрофонсыз әйтәм. Ну, тогда ишегез дә ишетелмисез инде. Ну, без кычкырып әйтәбез. Кычкырып әйтәбез, әйдә. Все, килештек, әйдәгез. Әйдәгез. 1, 2, 3. Айназ! Айназ Абдуллин! Жюри безне киңәшләште дә һәм инде әлеге бәйгедә безнең Айназ Абдуллин җиңүче булып чыкты! Айназ! Әле бит бер дә аралашмыйча, сөйләшмичә шулай килеп чыкты. Чыннан да Айназ бүген бик шәп чыгыш ясады. Умырып алды конвертны. Менә моннан каяндыр чыгарга тиеш ул һәрвакыт. Надеюсь, телевизор караучылар андый сорау белән бирелмәс. Бәй, аның футболкасында да кесәсе бармы ни дип. Давай. Менә моннан алам, давай. Матур иттереп. Йөрәк, ул бит аннан ярамый монда әйтә, от всего сердца дигән. Менә сердцадан чыгарга тиеш менә шушыннан. Ярый, бүгенге бәйгедә безнең җиңүче исемен яулады һәм инде әлбәттә 10 мең сум акчага лаек булды Айназ Абдуллин, Яр Чаллы! Котлыйбыз, дустым, әлеге алкышлар сиңа! Бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, Шалт Мөхәммәтҗан. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока!